29 август көне Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының актлар залында Финляндиядән килгән татарлар белән очрашу узды. Әйбәт кенә килеп җиттегезме? Аллага шөкер. Ярар, без бик шат сезне күрүгә. Ярар. Сездә, сездә булганыбыз бар инде безнең. Очрашканыбыз бар. Э, Тампер, Тампердан сез күбегез, да? Тампер шәһәрендә. Икесе Тампере. Ага, икесе Таллиннан. Эстониядән. Эстониядән. Ага. Ярар, бик әйбәт. Бүген без менә шушындый матур залда сезнең белән очрашуга бик дулкынланып килдек, чөнки һәр көнне Финляндиядән килеп тормыйлар, һәр көнне чит илдән килеп тормыйлар, ләкин бирегә килүчеләр бик күп. Бирегә безнең бит әле Татарстанда татарларның бик аз өлеше генә яши, 25 проценты гына. 70 5 проценты Татарстаннан читтә. Менә шуны белеп торыгыз. 75 процент татар, 7 э, миллион ярым татар, 8 миллионга якын, ә шуның 75 проценты читтә яши. Безгә җиңел түгел э, татарлыкны сакларга. Э, шуның өчен менә бу залда һәр даим Казанга килгән татарлар безгә килергә тырышалар, керергә тырышалар, чөнки инде 20 елдан артык конгрессның эшчәнлеге бара. Беренче тапкыр 92 нче елда сездән дә делегатлар катнашу катнашында конгресс булдырылган иде. Бөтен дөньядан татар делегатлары катнашып, җыелып, менә бу күршедәге опера балет театрында җыелып, 1000 кешелек залда шушы конгрессны булдырганнар иде. Бүгенге көндә безнең хакимиятләр белән турыдан-туры эшли торган, татар, татарлыкны саклый торган оешма менә шушы конгресс, Бөтендөнья татар конгрессы. Финляндиядәге милләттәшләребезнең оешмасы бер, бер җәмгыять, ул ислам җәмгыяте, сез аны беләсез. Шуңа күрә без бүтән оешмалар булдырып тормадык. Бер оешма, анда дини дә шунда, милли эшләр дә шунда, барысы да бергә. Без күп җирләрдә оешмалар безнең дөньяви оешмалар үзенә, дини оешмалар үзенә, без үзара шуны хезмәттәшлекне оештырабыз, шуның аркылы эшлибез. Бөтендөнья татар конгрессы дини оешма түгел, без җәмгыяви оешма. Ләкин Финляндиядә менә шулай гомер-гомергә килгән Татарстан белән мөнәсәбәтләре финдагы татарларның шушы җәмгыять аркылы барган. Безгә хәтле дә шулай булган, совет чорында да шулай булган. Шун сезнең тарихыгызны да без яхшы беләбез, китапларыгыз да чыгып тора. Шуңа күрә без шушы бер оешма аркылы эшлибез. Ул оешма ислам җәмгыяте. Шуңа күрә дә безнең менә монда утырган имамыгыз да, Рамил әфәнде дә, ул конгрессның да кунагы, ул мөфтиятнең дә кунагы, ул бөтенесенең, бөтен Татарстанның һәрвакыт даими элемтәдә тора торган кешесе. Менә шушы динне һәм җәмгыять эшләрне бергә алып бара алган Рамилгә без бик рәхмәтле. Аның, әлбәттә, оешмасы да бар. Ул оешманы җитәкли Атик Али бүгенге көндә. Сез аны беләсезме? Әйе. Сезгә килеп йөриме? Йөри. Киләме? Озатырга да килгән. Озатырга да килгән. Ярар, ярар. Сәлам әйтте сезгә. Да, шулаймы? Ярар, сәламәт булсын. Тамперда ике тапкыр булдым. Беренче барганда минем күңелдә шул хәтле җылы калган иде. Шау гөр килеп, җырлап, биеп, күңел ачып бәйрәм иттегез килүне. Рәхмәт. Икенче килүдә алай ук булмады. Уже икенче килүдә ансы бер 5 елдан соң, 5-6 елдан соң ситуация үзгәргән булып чыкты. Уже Татарстаннан килгәндә әллә ни кызыксындырмый. Ә беренче килгәндә мин шаккатып татарлыгыгызны, хәтта Хельсинки сезнең алдыгызда шактый оттырган иде. Мин Тампере татаррак дип кайттым беренче барганда. Тампереда татарлар көчлерәк татарлар икән дип. Ә менә икенче килгәндә әз генә күңелем төште. Мин әйтәм, аларда ничектер. басылып калганнар икән дигән фикергә фикер дә туды. Көзме Кемнәрдер иде, көзме иде, кышмы иде? Кемнәрдер вафат, Килгәндә. юк, кемнәрдер вафат булган диделәр. Мин сораштым, әйтәм, менә шушындый шушындый абыйлар бар иде, бик күңелле, шул хәтле матур итеп сөйләшә торган. Инде вафат дип әйттеләр. Бәлки шул сезгә тәэсир иткәндер, шушы әйберләр. Ләкин мин минем теләр идем, менә үзегезгә, күңелегезгә хас булган татарлыкны саклап, балаларыгызны саклап яшәсәгез иде. Без бөтен җирдә, бөтен дөньяда шуны тырышабыз. Үзе, сез генә түгел, менә без кайсы гына илдә булмыйбыз. Татарстан президенты нинди генә илләрдә булмый, татарлар анда бар икән, оешма бар икән, ул алар белән очрашмыйча калмый. Әлбәттә, менә сезгә Финляндиягә килгәндә дә очрашты, бик матур очрашу булды. Рәхмәт, анда сез дә катнаштыгыз. Ансы инде рәсми очрашу. Ә мине кызыксындыра, менә теге гармун белән, ни белән биешеп, җырлашып, төн буена утыра торган. Кайсы вакыт булганын әйтә алмыйм инде, ансы кайсы икенче очрашу кайчан. Бәлки кыш көне булгандыр. Без картайдык ул вакытта билгеле. Шуның өчен булмады. Картаймагыз, картаймагыз. Ул Әйе. картаю, картаю физически белән бәйләнми. Картаю күңел, күңел картаю. Күңел картаймаса, бөтен нәрсә соңгы сулышка кадәр милләтеңә, үзеңә, халкыңа хезмәт итеп, менә шуның рухи байлыгы белән яшәү үзе зур бәхет ул. Шуның җырларыннан күзеңнән яшь чыкса, нинди яшьтә дә биесең килеп торса, менә без Берлинда шартлатып Сабантуй уздырдык. Франциядән килгән менә алып хәтле бер хатын, ханым, ул шундагы оешманың җитәкчесе. Хәзер инде чыгып барабыз, тегендә әле биюләр бетмәгән. Чыгып басып торган җирдән, эй, тагын булдыра алмыйм, тагын бер нигә биим әле дип, сумкасын кемгәдер тоттыр да йөгерде биергә. Менә, менә шундый әйтәм, мондый да татарны саклаячак, нинди генә илдә булса да. Хатын-кызлардан бигрәк тә тора. Без менә соңгы 2 елда инде теге 90 елларда мөмкин аралашырга мөмкинлек булгач, теге демократия урнашкач, бер күтәрелеш булган иде хатын-кызлар, татар хатын-кызларының активлыгы. Ул вакытта ул бик зур хәрәкәткә әйләнеп китә алмады. Ни, ни сәбәпле булгандыр. Ләкин менә без ничә еллар эшләгәннән соң, инде 20 елдан артык конгресска, 23 ел. Хәзер инде яңа этапка кердек. Күп әйберләрне без хәл иттек. Эшмәкәрләр, бизнесменнар, яшьләр, бөтенесе ажгырып тора эшләргә, татарны саклыйбыз дип. Безнең беренче яшьләрне җыйганда килгән кешеләрнең мин 1000 кешелек залга утырттым да аларны, кулларыгызны күтәрегез, кемнәр татарча белми дип. Шактый өлеше бер яртысына якын булгандыр, куллар күтәрелде. Мин йөрәк жу итеп киттем. Әйтәм, без нәрсә эшлибез соң инде? Без нәрсә, кая барабыз? Нәрсәгә кирәк без боларны җыю, нәрсәгә кирәк инде дип. Менә шуның белән башланган яшьләр оешмаларының җыеннары менә ничә еллардан соң узган елдагы форумны күрсәгез, 7-800 кеше җыелды, 700 кеше да. Менә шушы яшьләр арасында 10 кеше дә юк, кулларын күтәртәм мин тагын, күтәртмичә булмый, белешергә кирәк бит. Кем белән эшләгәнеңне, нәрсә эшләгәнеңне белер өчен. Кулларыгызны күтәрегез әле, кемнәр татарча белми. Аралары бер 9-10 кеше генә күтәрде, араларында мин үткәнендә белмичә, белми идем, менә өйрәнеп килдем дип әйтүчеләр дә булды. Өйләнүдән сөйләнгәндә Гөлсем апа да әле өйләнмәде. Теләсәгез, балаларны да өйләнүне дә рәтлибез әле. Ондан тагы да башлыйбыз. Ама Тампереда әле бүгенге көнгә 82 азабыз бар. Ни бары әйтеп була 110 кеше. Анда бит татарлар бар, ама алар Хельсинки җәмгыятенең азалары. Ама Тампереда яшиләр. Шулай инде ничек булса тырышабыз яшәргә анда. Үз мәхәлләбез бар, үз йортыбыз бар, мондый арендада урынларыбыз бар, керем бар, чыгым әз генә бар. Һәм дә Аллага шөкер, һәр атна җома намаз укыла. Җома намазны арада мин укытам, Хельсинкидән Варол килә укытырга. Аннан әле бер укучы егет килде, Рамил Нуретдинов, ул Питердән, ул авыллардан, ул мулла нәселеннән, ул Тампереда укый, ул әле җома намазларны анда алып бара. Әйтеп була иде, җома намазларга бер 15 кеше, 20 кеше катнаша. Үзе безнекеләрдән, карт аксакаллардан ни барысы бар. Аннан афганнар укый да, бер-ике төрек тә анда бездә намаз укый. Алай да аларны әлдә хәлләтәбез анда. Аннан башка нәрсә бар. Бу туган мәхәллә белән Финляндия ислам җәмәгать белән араларыбыз бик яхшы. Һәм андан сөйләшеп, ярдәм була һаман һәр нәрсәгә. Мәсәлән, Рамил имам айда ике мәртәбә йөри кечкенә балаларга динне өйрәтергә. Һәм Хамидә апа әле яңадан тагы да бу проектны башлады. Ул да анда йөри айда ике мәртәбә ана телне өйрәтергә балаларга. Китап сезгә булган инде, әмма яңадан бирәм. Кемгә булса бирерсез. Әйтегез, аннан тегене Рамил имам бастырткан мондый тәкъвимлар. Мин спонсор, спонсор иттем аларны. Менә бу татлы үзегезгә, ул йөрәккә яхшы. Нәрсә булса бирерсез. Мин Финляндия ислам җәмәгатендә имам булып эшлимен. Һәм бүгенгесе көндә без 27 кешелек группа белән Тампере шәһәреннән татарлар белән Казанга килдек. Шушы Казанда инде татарчылыкны, Казан татар мәркәзе буларак аны килеп күрергә, чөнки арада безнең татар Татарстанда булмаган кешеләребез бар. Аннары соң группабызда шулай ук фин кешеләре бар. Менә алар өчен дә бер шундый үрнәк мисал булсын өчен, аларга татарчалыкны күрсәтер өчен татарның мәркәзенә килдек. Безнең өч көнлек программабыз бар Татарстанда. Беренче көнне менә без бүген Казан Кремленә барып килдек. Бик матур күрешү булды Ринат Зиннурович Закиров белән, татар конгрессының җитәкчесе белән тирән мәсьәләләр турында сөйләдек. Ул мәсьәләләр, әлбәттә, ничегрәк без милләтебезне Татарстанда гына түгел, ә чит илләрдә дә саклый алабыз, ничегрәк яшьләребезне татар мохитына күндерә алабыз, аларга ничегрәк без киләчәккә адым басырга ярдәм итәбез, татар дөньясына, менә бу мәсьәләләр турында байтак кына нык рәвештә сөйләдек. Һәм, әлбәттә, ике илнең татарлары арасында дуслыкны ныгайту мәсьәләләре турында да сүзләр бик еш алып барылды. Чөнки Нинди генә дөнья вазгыяте булмасын, татарлар һәрвакытта бердәм, һәрвакытта бердә, бергә булырга тиешләр. Менә бу инде төп мәсьәлә иде безнең Ринат әфәнде белән сөйләшүебездә. Әле киләчәк программабызга килсәк, бүген безнең Камал исемендәге театрга барабыз. Анда татар телендәге матур бер спектакльне күрсәтергә безгә җыеналар. Аннары соң иртәгә Аллаһы Тәгалә насыйп итсә, Болгар шәһәренә барып килербез. Димәк, ул көймә юлы белән инде, ни буенча, елга буенча барачакбыз. Шушы Болгарны күреп кайтырга ниятебез бар. Һәм өченче көнендә безнең Казан шәһәре буенча сәяхәт, татар зыяратына барып, андагы безнең мәрхүмнәребезне искә алу, аларның рухларын искә алу, шуны бер яд итү программага кертелгән. Һәм, әлбәттә, Башка бик күп очрашулар шулай билгеләнгән безнең программабызда. Безнең программабызда шулай ук өч көнлек Түбән Новгород өлкәсендә сәяхәтебез билгеләнгән. Ул сәяхәтебезнең максаты шул, чөнки Финляндиядә яшәгән татарларның бабалары, әти-әниләре күчеп киткәннәр Түбән Новгород өлкәсендәге татар-мишәр авылларыннан 1870 нче, 1917 нче, 20 нче еллар арасында. Менә алар, бүгенге көндә яшәгән татарлар, үзләренең бабаларыннан ишеткәннәр, менә без киткән идек. Алар бабаларыннан ишеткәннәр, без инде киткән идек авыллардан, Актук авылы, Рбище авылы, Ураза авылы һәм башка һәм башка авыллардан диеп ишеткәннәр, ләкин күргәннәре юк. Ә менә бу килүдә алар үз күзләре белән бабалары киткән авылларын, шушы туфракларны күрәчәкләр, шушы хисне бераз йотып алачаклар диеп дигән фикердә без аларны алып килдек Татарстан һәм Түбән Новгород җирләренә.